Коз әби бабаларыбызның яратып асрый торган йорткышы. Ник дигәндә элекелектән аның мамыгына мендәр, түшәк, ястыклар ясаганнар. Коз итеннән бик оста итеп аш-су әзерләгәннәр. Коз тәбикмәге өмәдә табын күрке булган. Бүген авылыбызда коз өмәсе, гореф-гадәтләрнең матуры, козлар байлык, муллык билгесе, горурлыгы безнең татарның. Мамыгыннан ак мендәрләр ясыйм. Канат белән итек сибрәм, яңа елга һәр бер өстәлдә мулсый булып козлар өлгерә. Ленис апада үткән өмәгә аның якын дуслары, авылдашлары да килгән иде. Оныгы Muratка кадәр эш табылган. Кечкенә малай коз тәпиен чистарту белән мәшгуль булды. Ә кызлар козларны чистартып бетергәч, йолкыган козларны көянтәгә асып, җырлый-җырлый су буена төшеп киттеләр. Ел саен үстерәм, менә шулай коз өмәләре үткәрәбез. Үстерү җиңел түгел инде. Суга куарга кирәк, козны чиремдә йөртергә кирәк. Иртүк торам, төнлә генә ятам, төнлә тагын йөртәм инде. Әле менә быел тагын кыш грибы дип тагын ябуда тотабыз аларны. Бик әйбәт күлдә йөргәннәре. Безнең иң соңгы каршыда күл бар безнең. Буа, шунда йөрделәр инде. Козларны юып кайтуга хуҗабикә коз маенда тәбикмәк пешереп, чәй әзерләп көтеп тора иде. Былтыр 20 коз асрадым. Шулай ук ел әйләнәсенә 70-шәр бройлер алам кушкорт. Аның өстенә тагын 20 үрдәк. Һәр ел саен күмәкләшеп өмәләр ясыйм үземдә өйдә. Бөтен күрше тирәне чакырып, дус ишләрне, олы табыннар әзерләп. Коз өмәләре бик күңелле, матур бәйрәм инде ул. Менә шушылай җыелып без күршеләргә, туганнарга козлар йолкырга киләбез. Борынгыдан килгән йола ул. Аның мамык мендәрләре, шул мамык мендәр яклаулары бигрәк тә рәхәт. Ленис апа тормыш иптәше Хайдар абый белән елның елында күпләп коз асрый. Бәбкәләрне җәйгелектә җирлегебездәге фермер Ире Хамадишиннан сатып алалар. Коз өмәсе ул эш кенә түгел, матур итеп аралашу чарасы да. Күмәкләшеп эшләгәч, коз йолку бәйрәм сыйфатын ала. Бүген дә коз өмәсе авыл тормышының матур бер бизәге булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.